Без 2013 елны ачылдык. Экспонатларыбыз җыелып килә инде 90 еллардан. Әле 2001 елда алып инде менә бу мәктәп, бу мәктәпкә 97 елда күчтек. Анда безнең инде экспонатларыбыз бер бүлмәдә торалар иде. Әз генә итеп. Аннары соң инде кызлар, безнең монда укытучылар, яңа мәктәп ачылды. Шундый энергичный укытучылар килделәр. Алар балаларны алып, безнең өлкә, татар өлкәнең, Самара өлкәсенең татар авылларына экспедицияләргә йөрергә тотындылар. Балалар белән прям, да? Балалар белән, балалар белән. Инде квартираларга җыелып татар халкы бик рәхәтләнеп алар квартираларга ала иде, рәхәтләнеп. Анда кунак булып, көндезен йөреп, әбиләрдән, бабайлардан сорашып, әйберләрне җыеп, шулай иттереп кайтып, менә шушы безнең музей шулай булган. Әле дә безнең ниләр, балалар йөриләр экспедицияләргә. Безнең Айнас Минәүхәтович история укытучысы, ул рәхәтләнеп йөри, ул студент вакытында йөргән, хәзер дә безнең балаларны алып йөри. Менә безнең экспонатлар 7 регионнан җыелган. Безнең Самар өлкәсе, Ульян өлкәсе, Пенза өлкәсе, Оренбур өлкәсе, Пермь крае, Башкирия, Татарстан. Балаларны алам инде мин кечкенәдән. Алар өченче сыйныфтан алып кечкенә группалар эшли башлый. Эшли башлый, менә үзләре чигәләр, тегәләр, шуны әйтәсегез килә, әйе? Эшли башлый. Или прямо музейда эшли башлый. Эшли башлыйлар, музейда эшли башлыйлар. Безнең кайсы берсе документация белән заниматься итә, алар старшийраклар инде. Документ, документ эшләрен алып баралар. Алар кечкенәләрне өйрәтәләр. Яңа әйберләрне язып, русча әйткәндә описывать итәләр. Әйе, каталог ясыйлар. Әйе, каталог ясыйлар. Аннарысын инде алар бүтәнгә күчәләр. Аннарысын безнең экскурсоводлар бар. Безнең, значит, нигә экспедициягә йөреп, экспедициядә алынган әйберләрне түгел, язуларны теркәп, аларны яхшылап язып, анда инде без экскурсия материалы ясыйбыз. Менә шушы балалар әкрен генә бөтен шушы нейне узалар. Һәрберсен инде. Менә кичәге нейдә Волгоградда булды минем Илшат. Ул инде уже икенче ел эшли. Өченче ел эшли ул. Өченче класстан бүген быел бишкә күчте. Менә быел өченче ул бик матур иттереп татарча сөйли. Аның әти-әнисе дә бик кызыксына, рәхәт алар белән эшләргә, алар булышып киләләр һәрвакытта да. Бала арбасы, ул хәзер русча әйткәндә коляска була. Ул әтисе, әнисе белән менә шушы коляскаларның ни төрләрен интернеттан табып, китаптан табып, нинди булганнарын, алар менә макетлар ясадылар, менә шушы макетларны. Ул инде сөйли, нинди, кайсы гасырларда нинди арбалар булган татарларда да, русларда да менә шундый агач арбалар. Алар әнә туздан ясалган булган, ник алар туздан ясаган булганны сөйли инде ул. Кыз хатыннар, балалар алар белән эшләгән, шуның белән җиңелрәк булсын дип, шундый материаллардан ясаган дип сөйли. Монда баланың менә арбаның биек ягы бар, и тәбәнәк ягы бар. Ул аңлата, биек ягы инде анда баланы утыртканнар, монда уйнаган да, ашаган да, йоклаган да ул. Әгәр дә ки җил фәлән булса, яңгыр булса, өстен менә каплап куйганнар биек ягында, бала рәхәтләнеп йоклаган. Әйе. Менә шушы төрле. Ә аның одноклассница мич турында сөйли инде ул, Руслан нинди мич, русларның миченнән нәрсәсе белән аерылып торасын сөйли. Шулай иттереп балалар әкрен генә баштан менә аларга зур рәхмәт. Кечкенә сыйныф балаларының әни-әтиләре бик кызыксынып, аларга булышып бергә эшлибез. Кая барырга булса, алар бергә баралар. Дуслык почмагы безнең атала. Уголок дружбы. Мин әйтәм, ник дисәгез, бу ту әбиеңә сөйлим инде, ник дисәгез, менә курчаклар тереле халык киемнәренә киенеп төшкән курчаклар монда. Мин әйтәм, и алар инде аңлаталар. Балалар сөйләгәндә сөйләр. Мы изучаем не только свою культуру, но и культуру соседствующих народов, чтобы знать их культуру. А кто знает культуру, значит дружит, значит у них крепкая дружба и никаких спор не должно быть. Бу безнең балаларның эшләре, менә бу технология дәресләрендә эшләгән эшләр малайларныкы. Болар минем балалар эшләгәннәр, менә бу ниләрне, менә бу легкая керамика. Менә бер әби монда внучкасы белән утыра, әнә апа ни белән болар инде үзебезнең балалар эшләгән. Ну, болар инде купленныйлар. Бүләкләр. Кем килә, шушы алып килә, бүләк итә. Әле язылмаган, теркәлмәгән баш киемнәре бар. Крым татарларыныкы, Осетиядән килгән, нидән килгән шундый менә күп баш киемнәре аларның язып. А монда ретро түбәтәйләр дә бар менә әби бабайларның вообще чигелгән менә бит иске түбәтәйләр бар. Ул, ул минем балам, алар минем балаларым чиккән, үземнең кызларым технология дәресендә. Ә болар инде, болар бит инде менә таджикский монда, үзбәк, үзбәкнеке, менә бусы тоже нинеке таджикныкы. Тегесе бит инде казахныкы. Без бергә алар балалар укыйлар. Алып. Ә бусы күрәсез подарок главы городского округа Самара. Әле ул вакытта ни тегел иде ул, губернатор тегел иде. Аны язылган 14 год. Әйе. Якшәмбе мәктәбенә биергә балаларга мин менә беренче костюмнарны шулай барып, Файзә апа белән йөреп, сорап, безгә бушлай бер ательеда зав ателье Асия апа биргән иде. Вот шуны тектек. Инде шатландык шуның өчен. Кызларыбыз Матур. инде рәхәтләнеп киеп, биеп йөрделәр. Анда хореографыбыз да юк иде, үзебез хореограф, үзебез бөтенесен эшлибез. Менә шулай. Аннары инде Инзиләне таптык без. Инзилә безнең нидән, Түбән Камадан килеп, бездә нидә Академия культуры. Вот шунда эшләгәндә барып мин сөйләшеп тапкан идем. Инзиләне бик матур эшләде. Хәзер инде ул пока ял кыла. Батыр диеп бик көтәбез. Көтәсез. Ну, Алия үзебезнеке килде. Алия үзе бик яхшы менә кичә Алия. Искиткеч яхшы малай балалар белән эшли ала. Исәнмесез, кызлар. Исәнмесез, апа. Кызлар, девочки, мы продолжаем урок технологии. Мы начали с вами вышивать большую салфетку для покрытия свадебного блюда чак-чак. Я уже вам говорила, что история интересная. Обязательно у каждой девушки должна быть такая салфетка. Вот. Когда будете выходить замуж, меня вспомните. Вам Ну, стишки, я смотрю уже, Алсуна, очень интересные получается, вырисовывается. Вот смотрите, обратите внимание. Видите, пока она дома сидела, она уже поработала очень хорошо. Молодец. Кому что непонятно со стишками, с цветом, вы подходите. А сейчас мы продолжаем урок. Я к каждой из вас подойду, посмотрю, чем вы занимались дома, и продолжаем работать. Егетләр канатлар ыргыталар, кызлар нигә баралар? Казлар казлар юарга баралар. Ә егетләр алдан ыргытып баралар икенче елга. Казларыгыз уңсын, апа, тагын күп булсын дип кычкыралар миңа алар. Мин алдан барам бит инде. Вот. Монда ясадык бәке, су тутырдык әле. Аларында чайкап, как будто вот шулай иттереп. Менә аннары соң бит инде казның боткасы. То есть эшләгән кызлар элекке алданарак киенеп киләләр өйгә барып та, аннары соң хозяйкага килеп, ашыйлар, эчәләр инде ботка. Менә монда инде каз ниләре белән, итләре, пәпиләре, ниләре белән настоящий бу. Как бәлеш? Бәлеш, это бәлеш, ага, бәлеш. Менә алар аларны мин угощаю инде хозяйка. Бусы каз канат сату, бусы посиделки. Почему канат сату? Потому что кызлар менә бу канатларны элекке алар чистартканнар, кип пич башына ыргытып калдыра торган булганнар. Кичен уйнарга килгәндә шушы хозяйкага алып, егетләргә в игровой форме канат сатканнар. Ә алар должны были подарки нести им за это. Менә бусы, видишь, ни бирә? Әйе. Төймә. Төймә бирә. Ә бусы сабын китергән. Менә шушы уен башлана. Уен шушы ук та, но монда канат сату була беренче. Ну, уен инде ул, как традицион уен инде, просто в игровой форме, но все-таки традиция. Традиция, гадәт. Ага. Яхшы. Алар зарабатывают, ул канатларны ялып китәләр.